Gele bikte in yakın kışım, in bituz işim, in tatlı düşüm, vallahi yemişim, altın gümüşüm, yürek tibişim, yürekte yaktı yandım kin, yürekteki tatlı hayalım kin, yenimdeki yılıp yaşım kin, kugelleki yalgın ulaşım kin. Башкортостандын баш калаһында 21 сәгать. Һез Ватан интернет радион тыңлайһыгыз. Hürmetli duganlar, эфирда Ватан Лайф тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә үзегезнең хоралдарыгызны туры әйтергә бирә алаһыгыз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле радио тыңлаучылар, Өфе вакыты 21 сәгать һәм Ватан Лайф тапшыруын тыңлайһыгыз һәм карайһыгыз. Безнең трансляцияны Башкортстан 24 телеканалында карарга мөмкин. Ә бүген бездә кунакта яшь йырсы, талантлы танцор дип һәм дә дөрес булыр. Алтынай Валитов. Алтынай, сәлам. Сәлам, достар. Хәлдәр нисек? Мына мин беләм буенча һин бер яңдан яңгына елеп килеп еттең безгә, безнең толкындарга. Хөрмәтле достар, без инде туры эфирда эшләйбез. WhatsApp хандары 2937 750 4091. Әгәр дә һез безне Башкортстан 24 телеканалында карайһыгыз икән, безнең WhatsApp хандарын һез экраннарда күрәһегез. Алтынай, һиңа зур рәхмәт беренчедән килгәнең өчен. Хәлдәрең нисек? Хәлдәр, Аллага шөкер, бына һин эфирга сакыргас, елеп сабып, Бөрҗән районыннан килеп еттек, өлгөрдем бына. Аллага шөкер. Калдым. Вот, шу хәлдәр яхшы, Аллага шөкер, кайфта күтәренке. Рәхмәт. Алтынай, һин нисек йырсы булып киттең? Нисек йырсы булып китке. Мин күптәр белә мине бейүсе дип белә. Бейүсе дип беләбез. Бейү һөнәрем менән мин 9-10 ел тирәһе шөгыльләнәм, әмма ләкин бейүгә текте мин йырлайым. Мин мәктәптә укыганда, мәктәп елларында 6 класска тектеме йырлап йөрдем дә, мәктәптә бөтен концертларда мине гел сакыра торганнар, гел катнаштыра торганнар. Конкурсларда шуннан шайтып йырлап йөрдем дә, 6-7 класстар тирәһендә тавышым калыная башлаган, үзгәрә башлаган. Бу йыр һөнәрен таштадым. Бейүгә күсеп киттең инде. Бейү, ул мәлдә бит инде хип-хоп, брейк дигән нәмә юк иде бит инде. Интернет заманына түгел, 2008 еллар тирәһе була, 2007 еллар. Шуннан без был бейүдә мин почта аша обучающий дисклар заказывать итеп, шул дискларны көтүп алып, шуны карап, телевизорга коеп, өйдең астын өскә әйләндереп, шайтып кустымнан бергәләп бейүрәне алып киттек. Шуннан менә хәзер 10 ел самаха шайтып бейіп өрнім дә, уже Египетта бейнем, Турцияла бейнем, қайдарда ғана бейілмәні бүтін нейді, бәдің бүтін Рәсейді 200 қалағында урап сығылынды. Демәк, Рәсейді бүтін Рәсейді урап сықтың, шул бейу ойынса? Бейу мен бүтін Рәсейді урап сықтым да, һәм бұл бейусінің карьераға қысқарақ бетінді. Біз мына бейусілер 30-35 яшқа текті максимум бейала, потом, ауыр шуға күрә мин альтернатива эзләй баштадым. Һәм элекке вот хәләтем, элекке йырсы хәләтем вот шу искә төштелә. Искә төште дип буны онытмаганмын. Үз алдыма гына хобби һәм кына шөгыльләнеп йөрү торгайным. Һәм бәләкәй сакта шигырьләр яза торгайным. Шигырьләр мәктәптә укытучы инша язарга бирһә бит инде мин инша урынына шигырь язып килә торгайным. Шайтып шул электән мин рэп тоже иштеп калдым да, 2007 елда да рэп язып маташтым үзем. Но был хобби гына булып торды. Хәзер менә шуны бурыс әйткәндә широкий публикага яйлап сыгара баштадым инде, Аллага шөкер. Киң мәгълүматларга сыгардың инде. Киң мәгълүматларга. Киң мәгълүматларга түгел, мин дөрес әйтмәй ултырам. Бөтә булган халыкка сыгардың. Дөресрәк булды. Без хөрмәтле дуслар, туры эфирдә эшләйбез. WhatsApp хандары 2937 750 4091. Безгә ошо
WhatsApp хандары буенча үдегездән Алтынайга хараударыгызды, теләкләрегезне иткер алагыз. Безне әлеге мәлдә Башкортстан 24 телеканалында карарга мөмкин. Кемдер безне радионан тыңлайдар икән, ул WhatsApp хандарын һезгә кабатлап үттем. Алтынай, беренче тапкыр касан сыгыш яһаның Йырлап беренче тапкыр мин 5 яшымда Бөрьян районында яшь гаилә конкурсы булган, шунда әсәемдәр катнашкандар һәм мине 5 яшымда шунда сәхнәгә сыгардылар. Беренче тапкыр Бөрьян сәхнәсендә. Мин анда бер әсәемдәр бер доганы йыр итеп халык бирделәр дә, шул доганы сәхнәгә сыгып йырланым. Вот, шулай итеп беренче сәхнәгә сыгуым 5 яшьтән башланып китте. Бернинде куркуу, шундай күк тәэсираттар булманымы? Вот исләмәйем, юк, курыкмам шикелле. Ну, минең әсәем дә, атаем да, мин элек әсәемдәр һөйләү буенча әсәем клуб директоры булып эшләгән бит инде. Шуннан алар дискотека үткәргәннәр һәм дискотекаларда музыка койһалар, мин шунда яшьтәр арасында төшеп китәм дә, үзем 3 яшьлек кенә балам бит инде. Яшьтәр арасында теге бейим, тегеләргә кызыктыр инде, мине бейтәләр. Шайтып бәләкәй сактан үзем шул оялмаганмындыр инде, как шул шайтып шуңа күрә сәхнәлә сыгып тулкынланып торганды хәтерләмәйм. Монда безгә Карабай Карагылов язып биргән, сәлам авылдаш дип дигән. Сәлам. Без инде хөрмәтле дуслар, туры эфирдә эшләйбез. Буны һез онытмагыз бер вакытта 239-50-40-91 хандар буенча безгә үзегездән кайнар сәламнәрегезне иткер аласыз. Мына бейю дигәндә һин әйтеп үттең бит инде, алдан йырланың, шан бей башланың. Бей башлаганда әлбәттә эстә ниндәйдер булырга тиеш, буга русча әйтәйек посыл. Нисек килеп сыкты ул? Бей башланым, мин үзем дә аңгармастан дип әйтәм. Ну, миңа электән экстремаль спорт төрләре охшап торган. Мин бейюдан алда паркур дигән бер-ике ел шөгыльләндем. Хикереп, үй баштарына хикереп йөрдем. Аягымды лаһандырдым, аягымды. Димәк, һин Бөрьяндә хикереп йөрдеңме? Бөрьяндә үй баштарынан бездә шул беренчеләрдән булып шул паркур, брейк-данс, в общем, шул хип-хоп культураны Бөрьян районына индердик. Әйтәм, яңлышмакмын түгел. Мына кайберләр бит инде шул әйтәм. Элеккә бән башынан хикергәндер, алар паркурщикларга инмәйдерме? Паркурщиклар, ну, ул бит инде теге котырып кына хикереп биргәндер бит. Без уже без котырып түгел. Основательно шуның мен. Мин һинең менән килешмәйм бит. Котырып түгел. Алар буга мохтаж булгандар дип әйтәм, дөресрәк булыр. Чөнки ул кәвән башында тора ул хикереп килеп төшкәндә, әлбәттә кыйнырак. Мына аңлашылды бит инде, паркур менән шөгыльләнә башланың. Һәм үзеңнең тәнеңдә һин бей алаң, был килеп сыга, шуңа башланып китте инде. Ну, был брейк-данс, мин паркур менән шөгыльләнеп йөрдем дә, инде артка сальто эште öğrendim. Сальтоны нисек öğrendik? Без кышкыһын шул кәртә башына, забор башына менәбез дә бит инде. Артка хикереп карайм да, кышкы кар калын бит, карга башым менән килеп сумам, башым менән килеп төшәм карга. Шайтып бер-ике ай шайтып баш белән төшә торга сөйләп тубыкка төшә баштадык, потом аякка төшә баштадык, потом карда йөреп бетте, потом катыла эшләй баштадык. Шайтып артка просто сальто эште öğrenildi. Ну, һәм бу һөнәрне үзем бәләкәй сактан шул сәхнәгә чыгыгас, как-то менә сәхнәгә сыгарга килде, сәхнәлә күрһәткә килде бу һөнәрне. Бу һөнәрне күрһәтер өчен ниндәйдер бейеү, халып шайтып бейинкерәп күрһәтәң, һәйбәтрәк үтә. Шайтып менә брейк-данс менән шөгыльләнергә булып киттек. Һәм бу брейк-данс менән безгә шөгыльләнеп китүгә зур этәргес булып торды. Минең күршем, якын дусым Захир Шамсуддинов дигән егет, бу егетне әйтеп үтмәй булмай. Чөнки шул егет миңа этәргес булып торды брейк-данс менән шөгыльләнеп китүгә. Ул кайдандыр шул беренче обучающий диск алып кайтканда, именно брейк-данстан диск алып кайтканда обучающий рус әйткәндә, һәм шуны миңа күрһәттеләр, миңа кызык булды. Анда баштарындалар, тигәйтер байталар. Вот шайтып өйрәнә башланык инде, кызыкканып. Өйрәнә башлап һәм менә бөтен дөньяны урап сыгып бетеп бара, Аллаһка шөкер. Хикереп беттем тиһең инде.
Мына видеола барына һин нисек үзеңә клип төшергән мәлең. Был үзәк базар эргәһендә шул видеоны итләйһеңме? Күрдегез да? Бер егет төшергән дә аны карагыз ниндәй егет, ниндәйдер егет Алетланып йөрү. алетланып йөри дигән. Был мәлдә ниндәй клипка төшерә инең? Был клип сықты, был Хамут деген клип, бик актуаль темаға, ақса темағына бүгінгі біз шул кішілік ақса қолдарына әйләніп өткенбіз битінде. Шул темаға бик йөрәк әсенген хүздәр инде. Шунан сыққан ер, бұл темаға Хамут деген клип интернетта бар, контактта бар, инеп карай аласыз. Инеп карай аласыз. Тагыла мына мин һине беренче тапкыр ярсы буларак, дип әйтәм дөресрәк булыр. Күрдем, хәзер әйтәм, Ямил Баймырдин малан. Ямил Баймырдин малан. Плагиат дигән. Ул идея нисек барлыкка килде? Плагиат дигән был ярды язарга мин ул нисек баштан һөйләйм инде, был Гүзәл Сиддикова беләгез бит инде, алып барусы телерадиоведущая, һәм был Гүзәл Сиддикованың махсус репортажы сыккан, шул плагиат темаһына махсус репортаж сыккан. Һәм онда безнең башкорт эстрадаһының күп артистларына өстенән үтеп киттеләр инде. Менә шул бынан урдаган, был тегерән урдаган дип шул ярдарын нидә плагиатство обвинять просто әйткәндә үттеләр дә, һәм мин шул бер яктан килештем дә, икенче яктан килешеп тә бетмәнем. Шуңа һәм үземнең шул Гүзәл апайга үземнең шул явап шигырь юлдары тылды. Һәм мин был эфирдә башкорт эстрадаһы төркеменән төнүн генә каранда бер 12ләр тирәһендә икән. Түні үзәп аттым да, таңға қарай бір 3-4 тирәһендә шул был ерді полностью яздым. Был ердің хүздәрін яздым инде. Шунан икенче көн үк мына ошо әлегә һиңә бөргәндән Уфа килеп үткән. Икенче көн Уфа килеп киттем дә, студияга бардык та, был егерга сакырга булды. Рәлим анда бар. Шул Рамил Дудустың студияһына бардык та, Ямил Мәникәлеш. Ямилде ни өчен сакырдым? Чөнки был Гүзәл Сиддикованың репортажында төп персонажы нык Ямилгә төртергәннәр иде. Һәм шул Ямилде сакырга булдым да, һәм шул көндә үк мына бер сутка эсендә, мин Уфага килеп итеп, Ямил менән шул плагиат ерен яздырдык, һәм шул көндә үк не төшердек, видео төшердек, шул төнне үк мин клипты монтировать итеп, бер сутка эсендә хүзләреннән баштап, ерды язып итеп, клип эшләп, икенче сутканы уже сыгарып һелтән итте интернетта. Икенче тәүлеккә сыгарып та куйды. Вот шулай, бер тәүлек эсендә от и до эшләнгән ер бу плагиат. Ну, дөресен әйткәндә, хәзер бит инде яраталар алай дип әйтергә, хайп. Дөресен әйткәндә, хайп ану. Хайповать, дөресен генә әйткәндә, менә баш цель, максат булып именно шул хайп тора инде. Шул бик актуаль тема угаз, башка капылган идея килделәр, шуны капылгана тормышка ашырып сыгарды. Хөрмәтле дуслар, без туры эфирдә эшләйбез. 8-937-50-49 был WhatsApp хандары. WhatsApp хандарына үзегезнең һорауларыгызды yetkерә аласыз. Алтынайга үзегезнең теләкләрегезне һәм кемдер безне Башкортстан 24 телеканалы аша бәйләнеш тәсилләрендә карый икән, һез бындала үзегезнең комментарийгызны калдыра аласыз. Без һезнең сәламнәрегезне алып барып yetkерәбез. Мин һиңа тәкъдим итәм, шундай бер хайповый гына һине әйтмешләй ер һин сыгардың, ул да булһа быел Һелкен дип атала. Шул йырды тыңлап үтәйек. Әйдәгез, бергәләп тыңлайык. Хәзер кешеләр серьезно йырдар тыңламай шикелле. Бөтәһелә шакышы куярата. Мин дә берәй шакышы куярдым микән әллә. Мин бүген һелкенә, йөрәктәр йелкенә.
Иртәгә эш көне, һелкенә бөтөнөн. Biz bugün şaşabız, күңелде аксабыз. Bizde тик күрмәһен, әсә аттабыз. Минең менән һелкен, күрһәң дөнья күркен. Мин белмәйем һин кем, ләкин минең менән һелкен. Кәефте күтәреп, яңгырай минең рэп. Билдәр бөгөп, һелкенәбез бөгөн. Һелкен, һелкен, минең менән һелкен. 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 Онот кайгыларды, биттәрең кызарһын. Каның шәп югерер, һелкен әле һин бер. Көтеп торһын эшең, бул акыллы кеше. Хистәр китеп ташып, һелкенәйек шашып. Һелкенәбез өйдә, һелкенәбез тышта. Һелкенә, әйләнәләр баштар. Һелкенәбез бергәләшеп йөрим, минең кәләшем. Көне төне икәүләшеп йөрмәйбез әрләшеп. Һелкенәйгә әле тирерәк, тамырда кандар югерәк. Тын алыштары күбәрәк, елпәнә йөрәк. Бөтен минең хәлем, етәрегез әле. Кулдан гына тотып, күтәрегез әле. Ятма әйдә иреп, бейет сыкын тирең. Ебәр куеп көйдө, ошо көйдө минең. Буйың булһа һимез, был бит кәртә түгел. Бөтен ерең менән, һелкен әле һин бер. Һелкен, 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 һелкен. Һелкен, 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 һелкен. Һелкен, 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 һелкен. Һелкен, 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 һелкен. Һелкен, һелкен, минең менән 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 һелкен. Нормально клип сыгытлайын дейді. Качает дейді вообще. Мен үзем хайповый болсам, кешеләр тыңдасам, машинала, там өйдә, клубта, баштарын һелкетеп, аттарын һелкетеп. Бейердәр түгел. Тегене. Ярай инде. Пока. Хөртмән фанды. Шулай дип, хөрмәтле достар, без Алтынай Валитовтың һелкен дигән йырын тыңлап үттек. Был йыр нисек барлыкка килде, Алтынай? Был йыр, мин был йыр нисек барлыкка килде дигәндә, мин үзем мына фәһемле, мәгънәле йырдар, күңел әсенгән темага, актуаль темага йырдар язарга яратам. Шундай шигырь юлдары то. Әмма ләкин гел генә лә был шул гел генә лә мәгънәле темага вот акса торган немәкә шул баш катып китә. Шундай йырдар язып, фәһемле йырдар язып. Шуннан мына бере просто ял итеп, просто күңел асып, шакы-шоқы йыр язып, менә шу бейеп алгы килә. Шуннан туды мына бу шакы-шоқы мәгънәһез йыр һелкен. Юк, әлбәттә, асыл беренче тапкыр ишеткәндә был нимә ул дип аптырап булдырдым. Чөнки шундай бит, әлбәттә, был бейергә ниндәйдер этәргез итеп тора, һелкен дип торганы. Мәгънәһез шундай, мин йыр ишеткәнем юк иде. Әлбәттә, мин ишеткән барным. Тәпешкә тигән йыр, сәрәкәй тигән. Бәшмәк, ул да Фәни Солтанқуловта әйтеп үтмәенсә булмай, был хакта. Һиңә зур сәлам иткерә, Нәфис, сәлам Байназардан, Бөрьяндән, күршеңдән тигән. Күрше Нәфис. Дөресен әйткәндә, өеңнең исендән тигән. Шуга, хөрмәтле дуслар, без туры эфирдә эшләйбез. Башкортстан 24 телеканалында Ваттан радиоһын һез күреп тыңлай аласыз. Без һездән һораулар һәм теләктәр көтәбез. Һораулар көтә. Һораулар, әлбәттә көтәбез. Моны һин бию менән нык шөгыльләнеп китеп, гастрольләрдә булдың.
шулык мына бер ел элек Татарстан тирәһендә күп йөренең. Анда нимәләр эшләп йөренең? Татарстан тирәһендә без шул Гүзәл Уразова дигән йырсы бар бит инде. Татарский популярный йырсы. Шул безне үзенең коллективына бергә сакырды. Без шул Гүзәл Уразова менән Гүзәл Уразованың коллективы менән без Татарстанга менән бөтә Россия буйлап, бөтә Россиянең вот как раз таки 200-дән ашу калала, зур калаларда без Сибирь яктарында ла булдык. Теге Сургут, Мегион, һәм бу Санкт-Петербург, Москва яктарында весь бөтен ашы безнең ил буйлап, бөтен Россия буйлап шул гастрольләр берип йөреп сакты Гүзәл Уразованың коллективы менән бергәләшеп. Аңлашылды. Мына мәсәлән шул мына Гүзәл Уразова татар эстрадаһының йырсылары менән башкорт эстрадаһының йырсыларының айырмаһы кимәле күренәме? Хәзер әйтһәм бит инде безнең башкорт эстрада йырсыларына обидно булыр микән? Юк, булуын булмай, чөнки һин бит дөреслекте әйтәһең. Күренә, әлбиттә күренә, но татар эстрадаһында шоу-бизнес бар дип әйтергә була. Улар татар эстрадаһының артистлар үзләре шоу эшләй белә, һәм уларда аксала бар, һәм татар аудиторияһы зур. Безнең Россиядә бит инде урыслардан гала татарлар бит. Әйтәм бит, без 200-дән ашу Сибирь яктарынан алып, бүтән менә безнең Россиянең картаһын күз алдына китергәндә, бүтән Россия буйлап йөрдек, кайда барып татарлар бар. Кайда карама, кайда барып төртмә татарлар. Һәм әрмәндәр. Әрмәндәр дә шулайдыр инде. Бу нәйләргә татарларга, әрмәндәргә теге негатив яктан караш түгел. Кайда барма, улар менә бар күп, һәм шуңа татар аудиторияһы зур, акса бар, һәм шоу-бизнес бар аларда. Һәм уларда менә безгә караганда югарырак кимәлдә әлбиттә. Һин Алтынай ниндәй мәктәптә һәм университетта беттең? Университет бетмәдем. Университет бетә алмадым дигән. Мәктәптә 9-нчы класста беттемдә. СПТУла столяр-плотникка изготовитель художественных изделий укып сыктым. Мин СПТУшник үзем. Димәк, һин балта тотып, ысын бөргәнсә балта тотып агас эше менән менә бармагымды югалттым, минең урта бармагым юк. Мин урта бармагымды гына күрһәтәм, юк дип күрһәтәм. Менә бармагымды кырктым шул балта эше һөнәреннән. Безне яңлыш кына аңлап куймагыз, хөрмәтле достар. Бу без Алтынай өдөлгән бармагын күрәтә, просто юк дип күрәтә. Әлбиттә, бундай аянычсыз хәлдә юморга әйләндерүең бик һәйбәт, чөнки юмор, оны балаларга фокуста күрәтергә башлатып. Бармак кайда булды дип аптырайлар. Күрәткәнең бармы? Күрһәтәм, гел аптырайлар. Күрәтәм кайда дип эзләй башлайлар бармак. Балалар өлкәндәр дә күп аптырайлар шәт Мин үзем менә яңа күреп калгас, аптырап киттем. Искә килеп төште һинең Ошлайрак икән. Һиңә кайнар сәлам иткәрләр салаваттан алһу. Алһу. Һезгә рәхмәт. Ниндәй пландар әлеге мәлдә? Ниндәй пландар алда менә шулык йыр буенча, бею буенча, бәлки бер ниндәй шулык менә. Безнең дусыбызны алып алайык, Зайнетдин. Зайнетдин минең яхшы дустым. Яхшы дус. Ниндәй бердәй проект эшләргә уй юкмы? Минең проект бар инде. Хәзер менә шул йыр менән беюде бергә кушып, шоу иттереп концертлар эшләргә. Мәсәлән, Майкл Джексон дип мин зур күренекле кешеләрдә әйтәм. Ул да бит инде йырлаган да, бейгән да бит инде. Хәзерге мәлдә менә Psy дигән корейский рэпер бар. В общем, бөтен корейский культураны алганда алар йырлайдар да, бейдер да, кей-поп дигән менә культура хәзер бик киң тарала башлады бит инде. Вот. Шундайрак йырлап бейеп, менә безнең эстрада гына түгел, татар эстрадаһында ла шулык, безнең бөтен Россия эстрадаһында ла шулык
Ерсылар кыбырдай белмейлер, бейи белмейлер яхшылап. Каты үткән кебек йөриләр шунда. Аңлашылды. Мен шуны мына сәхнәле осып та китәһең, сальтлайдан берәһең, өрелеп та китәһң, башында Ут та сыгарып ебәрәң. Бейиңдә ут та сыгарып бейдитен, йырлаеңда шоу эшләр. Аңлашылды. Бына һинең мына иртәгә ниндәйдер бер сара каралган, ул кайда була? Иртәгә Йырлы яй дигән сара, ул Башкорт эстрадаһы фестивале, Был фестиваль рус әйткәндә в рамках фестиваля кочевников, Игры кочевников. Игры кочевников дигән фестиваль була, зур фестиваль. Якты күл янында һәм шунда Башкорт эстрадаһы фестивале бергә була. Аңлашылды. Шунда килегез, яшьтәр, барыгыз да сакырабыз. Иртәгә Иртәгә һеҙ көне бөтәгеҙ буе бейебез, күңел асабыз. Якты күл шифаханаһында буласак. Шифаханаһы янында. Аңлашылды. Бында безгә сәлам да килеп еткән. Сәлам егеттәр, һеҙгә кайнар сәлам. Бөрьян районынан Фатих һәм Алтунай һеҙгә тик ижади уңыштар ишегеҙдә тигән. Һеҙгә зур рәхмәт. Һорауым, Алтунайга әрме сафтарында хеҙмәт иттеңме дип һорагандар. Был бәлки военкоматтандыр. Юк, военкоматтан түгел. Военкоматтан миңа әле 26 яшь. Һәм кешеләргә әйтһәм ышанмайҙар. Һәм мына әрме сафтарына Картайып бөтһәң дә һаман да һикереп тик йөрөй. Һикереп йөрөй. Күңел яшь, Аллаға шөкөр. Нимә дип әйтәм? Әрме хеҙмәтенә мине алманылар, үтмәнем, ни өсөн дигәндә, мин ошо брейк-данс менән ошо экстремаль шөғөлдәрем арҡаһында мин ике аяғымда һынған, ике аяғым бер аяғым ныҡ ауыр перелом булды русса әйткәндә. Һынды һәм ул хөртүрәк уңалды, шул аяҡма проблема, шул аяҡтың тубығына операция эштәттеләр. Вис аяҡтарым йәрхәтләнеп бөткән. Һәм дә шул армияға мине не годен тиңләр, әммә ләкин беҙҙең военкоматта минең шул снидәремдә ҡарап, снимоктарымда ҡарап, Ниндәй ҡарарға килде? Военкоматта иҫтәре китте. Ул был аяҡтар менән һин нисек бейеүрең ул вообще тип, һиңә вообще физкультура менән шөғөлләнергә ярамай һәм тип. Алар иҫтәре китте. Но әммә ләкин армияға үткәрмәнеләр. Алманлар. Аңлашылды. Алтынай, беҙҙең ҡыҙғанысҡа ҡаршы ваҡыт сикле. Беҙ һинең яңы йырыңды тағы тыңлап үтәйек. Һағынам тип атала. Һәм уның алдында беҙҙең радио тыңлаусыларға үҙеңдең әйҙә бит формаһында бер ниндәй Могу акапельный бер яңараҡ яҙған шиғыр юлдары, рэп формаһында шиғыр юлдары, тиҙҙән йыр көтөгөҙ. Ул беҙҙең мына башҡорттар, татарҙар да шулай, башҡорттар сәй исергә яртылар. Һәм был шул сәй темаһынан сығып, беҙҙә сәй тоже рус әйткәндә хайповый тема бит инде, ҡайҙа барып инһәң дә сәй пертләк әйттеләр. Вот шул теманан сығып, сәй темаһына бер рэп юлдары. Әйдә. Киттек. Күнен-түнен бер туҡтамай башҡорт сәйсә. Сәйестем бөгөн әлбиттә сәйестем кисә. Ҡан йүгерә бит тиҙерәк беҙгә шул кәрәк. Сәйесмәгән башҡорт бармы? Йә төртөп күрһәт. Мәтрүшкәне генә һалып бесәндән арып, сәйесергә ултырғанда донъяң торһон ары. Йә оялып торма дуҫым, торма ҡыҙарып, сәйесергә әйҙә ултыр ашап ултыр барын. Сәйсә әсе атайҙа бесәйҙә эсә. Төнө буйы ҡайҙа булдым тиһеңме кисә. Дуҫтар менән йыйылышып, ҡыҙҙар менән шашып, таңға тиклем сәйескәнек эсебеҙ ташып. Ауырта икән башың, тамаҡҡа үтмәй ашың, йәйереп ятма ҡашың, минең яныма ашыҡ. Һиңә кәрәк бәт ҡашыҡ, тотоп кил миңә кәсә, иртәнсәктән кискәсә, көнө-төнө сәйсәм. Сәй, мин сәйсәм. Сәй, һин сәйсәң. Сәй, ул сәйсә. Башҡорт сәйсә, башҡорт сәйсә. Афарин тип әйтергә генә ҡала, сөнки мин айтып ҡыҙғанысҡа ҡаршы рэп уҡый белмәйем. Алтынай, беҙҙең радио тыңлаусыларға үҙеңдең теләктәреңде еткерһәң бик һәйбәт булыр ине.
Радио тыңлаусыларға мына шуны әйтәһем килә. Мына мин әйтеп үттем бит инде. Аяктарым һынуга карамастан күптән рәхәттәр алдым, ошо шөгыльләнәм дип, өйрәнәм дип, әмма ләкин максат итеп куйгас, хыялым шундай булгас, хыялыма ынтылып тормышка ашырдым. Һәм менә шул үрнәк булып радио тыңлаусыларга шуны әйтәһем килә. Хыялыгыз бар икән, беркемде лә тыңламагыз, үзегезгә генә ышаныгыз, хыялыгызны максат итеп куйыгыз да, шул көнен-төнен максатыгыз өстенән эшләгез. Уңышлар һезгә. Һаулык, сәламәтлек, бәхет. Аңлашылды. Һиңа алдына үзеңә зур рәхмәт безнең радиога килгәнең өчен, чөнки вакыт табып, әлбиттә, бер яндән елеп килгәнең өчен һиңа үтәлә зур рәхмәт. Һиңа иҗади уңышлар теләп хушлашам. Хөрмәтле достар, Ватан интернет радиоһында Алтынай Вәлитов булды. Без һәр шаршамбы һәм йома Ватан лайв тапшыруында тура эфирда сыгабыз. Безне Башкортстан 24 телеканалында музыка һөнмә төркемендә карай аласыз. Һау булыгыз. Сәлам, мин диджей Фатих. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә Ватан лайв тапшыруында көтеп калам. Үзегезнең сорауларыгызны тура эфирда бирә аласыз. Ватан радиоһына офлашканга тиклем. Сыдамайым бер урында, үзенә тарта юлдар. Һау булыгыз тугандар, тагын китәмен авылдан ерак-ерактарга. Кайда күзләрем карай, мажаралы олы юлдар, мине үзенә арбай. Хыялыма атланып, урмандар таудар аша, әйләнеп тә карамай, тагын күктәргә осам. Кылык болыттарды барамын мин йөреп, зәңгәр һава аша, кояшка барып китә йөреп. Яңа кешеләр, яңа танышулар, йөзәр үтә минең каршымдан. Урын таба алмаган кеүек тормышымда, һаман шулай эзләйем мин бәхет кошымда. Бала күңле талала шул гафу итәсә ятай, бу байрамга ла инде тагын улыгып кайталмай. Югереп хыялыма, хәлем бетеп тубыгыма, колап артка карап тагын туган йортка хагынам. Алмашына көндәр, алмашына елдар, алмашына юлдар, урамдар, калалар. Кайда гына йөрһәм дә, бу һамда кайда гына йөрәк туган тупракта, туган йортта хагына. Алмашына көндәр, алмашына елдар, алмашына юлдар, урамдар, калалар. Кайда гына йөрһәм дә, бу һамда кайда гына йөрәк туган тупракта, туган йортта хагына. Уйнап үскән сидәмле ишек алдын, хагынам уйнап үскән баласа карта калды. Көндәрем буталды, көндәлекле ызгышка, югерәм күрмәенсә матурлыгын тормыштың. Һәр вакыт етмәй вакыт, калаһы килмәй ятып, кыуамын гомер артыннан, менеп хыял атын, югәнең кысып тотып, йылдар аша сабам.